Матлары менә шулар иде. Хәерле эш көннәре сезгә. Алмаз, Луиза. Рәхмәт, Ләйсән, эш атнасы яхшы булсын. 21 сопрано, 12 альт, 6 тенор һәм ниһаять 4 бас. Һәм алар бөтенесе дә КФУдагы татар студентлары хоры. Бездә кунакта хор җитәкчесе Ирнис Рәхимуллин һәм хор вәкиле Зилә Мөбәрәкшин. Исәнмесез? Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Ва галәйкүм ассалам. Ничегрәк үтте сәяхәтләрегез? Җылы кабул иттеләр. Тик Кыш бабай безне каршы алды яңгыр белән. Кар белән. Кар юганда. Фин кыш бабай сезне яңгыр яудырып каршы алды. Әйе. Димәк, Финляндиядә, Хельсинки шәһәрендә ничә кешедән торган хор белән сәяхәт кылдыгыз? 24 кенә иде. Чөнки безнең хор зуррак дип. Зуррак. Тик Бөтенесен дә алып бетереп булмый бит инде. булмый да аннан соң алар эшлиләр, укыйлар. Имтиханлар тегесе монысы сәбәпләр белән көрәшеп булмады, шуңа күрә шулар гына килделәр. Сез күптәннән инде гастрольләргә чыкканыгыз булмады. Ничек менә шулай оешып чыгып китә алдыгыз? Шуңа булышты безнең Госсовет, Татар конгрессы, безнең Кабмин бигрәк тә булышты. Сезнең беренче сәяхәтегезме, һәм әлеге хорга ничек килеп эләктегез? Минем әлбәттә бу беренче сәяхәтем булды, беренче гастролем дип әйтик инде. Чит илгә, чит төбәккә, әлбәттә инде фин татарлары белән күрешүгә бик тә шат идем. Һәм аларның тәэсирләре белән бүлешәсем дә килә. Алар инде шункатлы шатланып, ихлас, кадерләп, шулай җавап бирделәр. Каршы алдылар безне, хәтта ки кочакладылар, куллардан тотып рәхмәтләр әйттеләр. Әйтерсең дә менә ерак туганнарын күрмәгән кебек безне якын шундый җылы каршы алдылар. Хорга килгәндә инде мин хордан беренче курстан бирле җырлыйм. Хәзер мин 3нче курста. Һәм инде хорга мин үземнең музыка укытучысы Гөлнара Харисовна киңәше белән барып эләктем. Һәм сез киләчәктә кем булачаксыз? Киләчәктә мин филолог, тәрҗемәче. Тирән фикерле журналист. Афәрин. Хорда җырлый белүче, тирән фикерле журналист. Әйе. Солист, вокаль төркемдә катнаша, и тулы хорда катнаша. Сез ничә концерт бирдегез? Нинди шәһәрләрдә бирдегез? Ничә көн булдыгыз? Без барлыгы 3 төн кундык. Барлыгы 2 концерт бирдек. Беренчесе аның татар мәхәлләсендә иде, Исламия җәмгыятендә, һәм икенчесе Россотрудничество бинасында. Финляндиядә яшәүче милләттәшләребез нинди җырларга сусаган? Нинди җыр кирәк аларга бүгенге көндә? Менә мин кызыксындым, курыктым классик әсәрләрне җырлары. Юк, алар бигрәк зыялы икән, барсы да. Халыкка Эчтәлектә дә күренә, Рөстәм Яхин бар, халык әсәрләре бар, шулай Туфан Миңнуллин әсәрләре дә күренә. Һәм шуннан да төрле. Шуберт, Джордж Bizet, Бородин. Анда классика әсәрләрен җырладык. Һәм әлбәттә Илкәем җырында җырладык, фин татарлары җыры. Үзегез фин сәнгате мәдәнияте белән таныша алдыгызмы? Без әлбәттә бик аз гына булдык. Ул 3 көн эчендә генә алай танышып бетү мөмкин түгел. Әмма дә ләкин без Хельсинки урамнары буйлап сәяхәт иттек. Безгә экскурсия оештырдылар, шулай бит Татар күрсәттеләр. мәхәлләдә бик шәп кенә аралаштык. Чәй эчеп. Әйе, безне сыйладылар. Без кем шәкшәк аларга китерде? Без. Бүләкләрдән димәк шәкшәк алып бардыгыз. Әйе. Нинди хис кичерешләр менә бу сезгә тагын да яхшырак эшләргә стимуллар бирдеме? Гастроль ул иң зур допит бирә. Бик зур илһам бирә киләчәккә. Шуңа күрә вообще ул гастрольләр алар кислород кебек киләчәккә кирәк ул. Шуңа күрә шул игътибар салырга кирәк дәрәҗәле коллективларга. 2019 елда да сәяхәтләр күп булсын. Сезнең өчен ул бик мөһим, менә шундый теләктә калабыз. Кунакка килүегез өчен бик зур рәхмәт. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Рәхмәт. Сезне дә шулай. Бездә кунакта
КФУдагы татар студентлары хоры җитәкчесе Ирнис Рәхимуллин һәм хор вәкиле Зилә Мөбәрәкшина булды.